1 декабрь көні Мұқас ауылында яңыртылған обелиск асу тантанаһы узгарылды. Сарала урындағы ауыл халқы, ситтен қайтқан ауылдаштар, сақырылған қонақтар қатнашты. Хәттер ташын яңырты ойын ауылдаштарына ұшы ауылда туып үсеп, бүгінгі күнде Баймақ қаласында яшәүсе Фәрдия Галиян кызы еткерә. Уйыштыру эшләрен дә уларның гаиләһе үз өстенә ала. Мен беренче интернетта укыдым Уфала. Шунда безгә патриотик чувстволарды нык тәрбияләгәннәр, наверное. Авылга кайткан хайын ошо Латайлар турасында атайым да күп һөйләп торгайны. Ул Балтик диңгезендә 6 ел буена хезмәт иткән. Шуннан без гаиләбез менән шул бөтәһендә ничек дип әйтәбез, хөрмәт итә торгайнык. Хәзер ауылдаштар йыелып, яңынан катыркага язып элек дигәс, мен әйттем инде, юк, улай булмай, әйдә граниттан эшләйек, озак торһын дип. Мен үзем Баймак районының килене, унда якын булганга микән күп авылдарда шулай эшләнгән инде. Үземнең иптәшем уның авылына эшләтеп йөрүне, унда кысылманым да. Шулай итеп, мен еще нисегрәк моны эшләтү өчен материалны йырга әйттем инде. Һәрберегезнең берәр бухала семьянан 5 внугы бар, 3 внугы бар. Шулар хотя бы 500-1000 бухала йыла акса. Авыл халкы йый алмай, конечно, улар улай әзә калгандар бит. Без кырда, без күктәрбез бит. Без Картатайның 3 баласы булган, 3 баланың берәүһендә генә без 7 бала үстек. Икенче балаларының да 3 балалары бар бит инде. Шуга йыла дип әйткәндем. Шунан мен үзем моны эшләтеп йөрермен дә дип уйламаган идем инде. Әйтәм бит, яңа әйткәнем. Улар нитеп әйттеләр инде. Апа, Әлфия апа, үзең эшләтәһең инде дигәс, ярар дигән булдым. Хәттер көне барышында ветерандар истәлегенә йылы һүзләр әйтелде. Уларның каһарманлыгын киләсәк буынга yetkерү безнең изге бурыч дине сыгыш яһаусылар. Безгә яшь буын вәкилләренә бу обелисктагы исемдәр якты маяк булһа, шул исемдәрдә зур көч салып тергедеп безгә кайтарып, шул маякка ут төртүсе авылдашларыбыз менән горурланып, уларга зур рәхмәтебезне yetkерәбез. Үз сиратыбызда без дә үз бирәбез. Батыр Латайларыбызның рухына тап төшермәбез. Бәләкәй авыл булуга карамастан, Мұқас авылынан 70-тән ашу халдат бөек ватан һугышы афәтенә инә. Уларның күптәре туган еренә әйләнеп кайтмай. Башлангыч мәктәп янында урынлашкан обелиск авыл балаларын һәр көн каршы алып, уларның ата-бабаларының каһарманлыгы хакында истәлек биреп торасак.